Ағаш утырту изге гамәл дигән борынгылар. Тирә-юнә безгә яшеллек бирүче, сулар хавабызны чистартучы агачлар утырту барыбызның да уртак бурычы. Түбән-Кама шәһәрендә дә агачлар утырту өмәсе булып узды. Өмәдән Рушания Сибатова язмасы. Кулларында көрек, тырма булса, көңелләрендә җыр. Октябрьнең 50 елгы урамындагы 5-нче йортта яшәүчеләр өмәгә чыгалар. Ишек алдында агачларны утыртырга яшәүчеләр үзләре теләк белдерә. Монда утыртуларга чыктым, шуның өчен мин халкымны һәм табигатьне яратам. Шуңа күрә табигатьне матурлау өчен чыктым. Елкалар утырттык, миләш, чтобы күз көне шыпшыклар ашасыннар. Өмәгә яше дә, карты да чыган. Идарәче компаниядә бу чарадан читтә калмый, алар эш кораллары, туфрак һәм үсентеләр белән тәэмин итәләр. Нәтиҗәдә территориягә 12 чыршы, 10 миләш һәм 10 кайын утырталар. Әйтергә кирәк, йорт республика күләм безнең ишегалды программасына да эләгә. Биредә асфальт катламын яңарталар, машина кую урыннарын киңәйтәләр. Рушния Сибатова, Булат Абдельманов, яңалыклар.